Biraz yıkılığış, солдат uyandı. Бик каты ыңгырашты. Сөйләшер хәлдә түгел иде. Хатын аңа спирт тамызып, 2 йотым кайнар шәй бирде. Артыгы ярамый. Суны сакларга кирәк. Хәзер алар 5 җан булдылар. 3 баланың солдатның гомере өчен җаваплы ул хәзер. Бираздан солдат йоклап китте, балалар уяндылар. Солдат абыны күргәч, бер пучмакка пыстылар. Рус солдатлары турында төрлечә бик күп сөйләделәр шул. Балалар түгел, олылар куркып качырлык. Уйлар. Башсызлык инде. Кара әле. Рус солдатын үз подвалына өстерәп алып кайтты да давалап ята. Белсәләр, башыннан сыйпамаслар бит. Аны уйлап тора торган вакыт түгел. Намус кушканча эшләргә кирәк. Дөрес эшләдем. Солдатны үләргә калдырып киткән булсам, гомер буе үкенеп яшәр идем. Хатын шулай уйлап үзен тынычландырды. 3 балага берәр телем сухарит тоттырды, савыт төбендә калган суны тамчылап кына эчерде дә йокларга кушты. Шәмнәрне сүндереп куйды. Подвалда урын иркен түгел. Балалар ияләшкән, бераз тамак ялгап алсалар, су йотсалар, тагын йокларга фәрман буласын беләләр. Шуңа күрә не кушса шуны үтиләр. Хатын балаларны кызганып, алар күрмәгәндә генә елап ала. Шушы балаларның ни гаебе бар? Яхшы көнне күрә алмыйлар. Уйнау турында сүз дә юк инде. Ачлы туклы, туйганчы су да эчә алмыйлар бит. Суны күп салып бирсәң дә, артыгын йотмыйлар. Саклык кирәклеген аңлыйлар. Монда күпме торасыларын кем белгән? Хатын тактадан ясап куелган тапчында яткан солдатның йөзен шәм белән яктыртып, бераз карап торды. Әллә суламы инде? Колагын солдатның тәненә куеп, сулышын, йөрәк тибешен тыңлап торды. Сулый. Йөрәге дә әйбәт тибә. Кыяфәтенә караганда сәламәт, көчле кеше. Хатын уңайсызланып куйды. Бая сулышын тыңлаганда, ялгыш кына бите белән солдатның битенә тиеп киткән иде. Хатынның күңеле әллә нишләп исерләнде бит шуңа. Мондый ирнең кочагында йоклау рәхәттер. Шул уеннан уялып, хатын читкәрәк барып утырды. Эх, гомерләр! Ире Семен какча гәүдәле, кыска буйлы иде. Эчә торгач бөтенләй кечерәеп калды. Эчеп үзәгенә үтсә дә, яратып яшәде ул Семенын. Гөнаһка кермәде. Әмма менә бу солдатны күргәч, әллә нинди бер хис уянып, алгы сындырды бит үзен. Балалардан уят. Ярар. Тиздән уяныр бу солдат. Уяныр да, әгәр дә рус солдатлары хакында сөйләгәннәр чын булса, күп тә үтмәде, бер нисезмәй йоклап яткан яралының кул аякларын яхшылап бәйләп куйды хатын. Исән чагында ире эчеп исереп китсә, кутыра башлый. Хатын аптырап тормый. Ирен сугып йыга да, аяк-кулларын бәйләп ташлый. Айныганчы шишми иде. Менә ярап куйды бит әле тормыш тәҗрибәсе. Эчә иде шул. Күрше ире белән һәр кич тормыш авырлыгын юалар. Артыгын эчмиләр дә кебек, әмма ире бик тиз исерә. Исердеме кутыра. Хатынын әле генә бергә эчеп утырган күршесеннән көнли башлый. Баштарак күршеләренә ярдәм сорап йөгерде иде. Соңрак ирен үзе генә бәйләп салырга өйрәнде. Тормыш өйрәтә икән ул. Күрше ире эчсә, кайда утырса шунда йоклап китә. Ә Семен, иртән нигә син шулай итәсең? Кеше алдында оят, дисәң ышанмаган була. Синең кай җиреңнән көнләшим, кешегә күрсәтерлек җирең бармы? Миннән башка кем карасын сиңа? Дип кенә җибәрә иде. Юк. Ирен яманлавы түгел хатынның. Үлгәннәр хакында начар сүз әйтергә ярамый. Аларны дуга белән генә искә алырга кирәк. Рәхмәтле ул иренә. Семен аны көчле, тормышта очраган авырлыкларны җиңә ала торган кеше итте. Тормышта бер нидән курыкмый,
башкаларга салынмыйча, һәр проблеманы үзе шиша ала торган итте ул аны. Рәхмәт сиңа, Саня. Менә хәзер синең мәктәбеңдә алган белем бик кирәк булып чыкты. Сугыш бара. Исән калу өчен тырышырга кирәк. Исән калу кирәк, бик кирәк. Иртәгә һич шиксез бүгенгедән яхшырак булачак. Хатын яралының маңгайын тотып карады. Тәнендәге кызулыгы кимегән кебек. Токта карават янына урын көйләп утырган хатын кабат уйга чумды. Эй, кеше, нигә тыныч кына яшәмисең син? Гаиләң бардыр, балаларың үсеп беткәндер, ә син һаман сугышасың. Нәрсә җитми сиңа? Шундый матур иде бит тормышлар. Тыныч вакытта безнең якка килгәнең бар идеме синең? Килгән булсаң, туйганчы сыйланып, кунак булгансыңдыр әле. Безнең якның муллыгына, матур табигатына сокланып, хузурланып йөргәнсеңдер. Хәзер нигә кулыңа мылтык тотып килдең? Шул матурлыкны җимерергә кулың ничек күтәрелде? Хатын бер мизгелгә күңеленнән генә булса да истәлекләрен барлады. Йортлары артык зур булмаса да, бакчалары бик шәп иде аларның. Ниләр генә үсми иде анда. Пешкән йөзем телгәшләре асылынып торган беседкада чәй эчеп утырганда үзен иң бәхетле кеше итеп хис итә иде. Агачлары сыгылып төшкән слива, абрикос, төче чия, кара җимеш санап кына бетерерлек түгел иде. Оҗмах җимешләренең төрен. Бай яшәделәр, тук булдылар. Хәзер ул бакчаларның асты өскә килде. Җимеш агачлары төбе тамыры белән актарып ташланды. Агачлар гынамы, халыкның бөтен тормышы юкка чыгарылды. Поселокны бомбага тоткан вакытта мәхшәрне күрсәң, хатын яшәгән урамдагы халыкның күбесе беренче көннәрдә үк юкка чыкты. Кайда икән алар? Исәннәрме? Әллә инде? Нигә кирәк булды икән бу сугыш? Шуны аңламай интегә хатын. Бу солдат та берәүнең кадерле баласы, яраткан ире, әтиседер. Аңа да сугыш кирәкмидер. Кушкач килгәндер. Сугышсыз яшәп булмый микән? Шул вакыт балаларның берсе «Бомба! Бомба! Әни!» дип кычкырып елап уянды. Хатын баланы юатып, 2 тамчы су белән авызын чылатып, көйләп, кабат яткырды. «Эй, бала!» дип күрсенде хатын. «Бомба шартлауларын тиз генә оныта алмассыз әле. Интегерсез инде, һәр төн төшләрегезгә кереп җафалар. Улаган тавышлардан йокылар качарлык бит. Исән калсагыз. Тыныч тормышта яши башлагач та, төннәрдә уянып йоклый алмый ятарсыз. Әнигез юалды, әтиегез дә. Мин сезне ташламам анысы. Үзем исәнендә. Эшегезне дә бер тигез күрермен. Иртәгәсе көнне белеп булмый бит. Төн шулай тынгысыз узды. Хатын йоклый алмады. Яралы солдат ыңгырашкан сайын янына килеп, яткан урынын рәтләп куйды, мендәрен көйләгән булды. Яраланың тәне кайнар булмаганына сөенде. Булай булгач иртәгә үк хәл керер, аягына да басар. Солдатның аягы җиңел булдымы, моңарчы ничек күрмәгәннәр. Йокларга урын ясап, почмактагы такталарны рәтләп куйганда, хатын аста яшеренеп торган 2 савыт су тапты. Көтелмәгән зур байлык иде бу. Булай булгач, ул алар белән, ул аларны ташламаган. Хатын кулларын өскә сузып, «Рәхмәт сиңа, барысы өчен дә», дип йылы-йылы кабатлады. Су булгач, яшиләр, дигәнсез. Бер уянып, бер йоклап, ничә көн узганын да белми башладылар. Яралы солдат аңына килде, хәле әйбәт, алга бара. Хатын солдатның битләрен дымлы чүпрәк белән сөртеп чистартты. Их,
юындырырга иде үзен. Булмыш ул. Аяк кулларын солдат аңына килгәнче үк шишеп ташлаган иде хатын. Кеше үлем белән көрәшеп ятканда, рус солдаты да кешеләп баса. Моңарча рус, украин дип тормадык, шөкердәшеп яшәдек бит, дип сүкте ул, әллә үзен, әллә кемнедер. Солдат күзен ачкач иң беренче сорауы: "Кто вы?" булды. "Я, Марина", диде хатын. "Марина? Не может быть. Марина, как ты здесь?" Шуннан соң солдатка әллә ни булды. Бергәләнде, үрсәләнде, торырга теләде, булдыра алмады, күзләрен ачыр-ачмас: "Марина, я у тебя в гостях?" "Марина, слава Богу, мы встретились", дип сөйләнде. Саташа, дип уйлады хатын. Солдат янына барып басасы, урын җирендә рәтләгән булып, аңа кагылып китәсе килде дә, тартынды, баскан урыннан кузгалмады. "А ты кто? Откуда меня знаешь?" дип кызыксынды. Бу сорауны ишеткәч, солдат авырлык белән булса да башын күтәрде, күзләрен тутырып хатынга карады. "Извините, я вас не знаю. А где Марина?" дип башын як-ягына борып эзләнде. Көч хәл аңлаштылар. Солдат авырлык белән булса да хатыны Марина турында сөйләп бирде. Марина солдатка гашык булуын балаларының гына түгел, үзеннән дә яшәргә тырыша иде. Әллә нинди бер сөйкемле сөяге бар иде бу солдатның. Акылы белән аның тиз арада саугуын теләсә дә, күңеленең бер пычмагында зәгыйф кенә, башка төрле өмет чаткысы пыскый иде. Солдатның өйләнгән, хатынлы ир булуын белгәч, ул өмет сүнде. Мондый ир хатынын ташламас. Әллә ничек яратып сөйли бит ул аның турында. Хатыны турында сөйли башлагач, хатта күзләрендә очкын кабынды. Яралы солдат Андрей иде. Ул үзен коткаручы хатынга "хатыным үлде" дип әйтмәгән. Аның үлгән итеп тоймый да иде. Аның Маринасы исән. Ул үлмәде. Ул яши. Һәм икенче Марина ирне тиз арада аякка бастырырга тырышты. Бәйләүечләрен ачып, ярасын яхшылап чистартып торды. Аз-азлап булса да җылы ризык пешереп ашатты. Үзе эчмәсә эчмәде, әмма ирне сусыз силмертмәде. Хатыны көтәдер, тизрәк кайтып китсен иленә. Ә ул түзәр. Үзе гашык булган ирдән аерылып калу авыр булса да сабыр итәр. Ничек тизрәк китсә, шул кадәр әйбәт булар. Онытыр ул Андрейны. Онытыр. Надир бу якның табигаты шуның кадәр матурдыр дип уйламый иде. Тыныч вакытта оҗмах булгандыр монда. Кошлар сайрап тора, җиләк-җимеш исләреннән баш әйләнерлек. Ул чәчәкләр, чит илгә йөргәнче гаиләсен алып монда ял итеп килергә кирәк булган. Бер атнага гына булса да. Надир белән Алексей бер-берсеннән аерылмаска, бер-берсен ташламаска сүз куештылар. Әгәр берәр хәл булса, илдә, өйдә калганнарга дөрес хәбәрне әйтергә. Яраланганмы, үлгәнме, хәбәрсез югалганмы, ни генә булса да дөресен әйтергә. Тәҗрибәләре бар, сәламәт тәннәрендә көч ташып тора. Алар кебек ил өчен, илен саклар өчен утка керерлек егетләр күп монда. Дошманга бил бирмәсләр, утка да суга да керерләр, туган җирләренә дошманның аягын да бастырмаслар. Надир Андрейны эзләп табудан өметен үзмәде. Табылыр, табылырга тиеш. Ил өчен көрәш барганда читтә кала торган кеше түгел ул. Буш вакыты булуга Андрей турында сорашты, белеште, шундый кешене очратмаганнармы, күрмәгәннәрме, ишетмәгәннәрме? Юк, беркем очратмаган, күрмәгән, ишетмәгән. Бүген тапмаса, иртәгә дә көн бар бит.
Надир шуны уйлап тынычланды. Әмма көн артыннан көн үтә торды. Андрей табылмады. Надир белән Андрей көтмәгәндә очрашты. Җирле халыкның үзләреннән куркулары хакында белгән рус солдатлары подвалларда яшеренеп, тормышларының тынычлануын көтеп ятучыларны эзләп табып, аларга су, ризык өләшеп, беренче ярдәм күрсәтергә тырышалар иде. Дошманнары шигенгән вакытта тыныч халыкның кое суларына солярка салып китүләре дә мәгълүм иде аларга. Бу көннедә Надир егетләренә бурычларын аңлатты да китәргә җыенды. Тик бераздан кире уйлап, беренче йортның подвалына үзе төшеп карарга булды. Бу гамәле өчен соңыннан сөенеп туя алмады ул. Подвалда 5 кеше, ир белән хатын 3 бала. Аны күргәч балалар почмакка пустылар. Надир баскан урыныннан кузгалмады да, ир кеше таныш кебек тоелды. Булмас, ул монда нишләсен? Күп мәзләде бит аны. Ә ул монда. Ниндидер аңлашылмаган бер көч аны Андрей янына алып төшкән булып чыкты. Надир үз күзләренә үзе ышанмады. Андрей, синме бу, брат? Бородач булгансың бит, дип кысып кочаклап алды. Андрей ярасы авыртудан ыңгырашып куйгач кына җибәрде ул аны. Гафу ит, брат, бер сүз әйтми юкка чыктың. Күп мәзләдек сине, әмма синең юкка чыгуыңа ышанмадым. Монда килгәч тә сине күп мәзләдем. Ничек монда син? Кай җирең яраланды? Минең ярдәм кирәк буламы? Дип тезде ул сорауларына җавап көтеп тормастан. Үзе Андрейны күзәтте. Соңгы тапкыр күргән Андрей түгел бу. Буйыккан, үз эшенә бикләнгән, аз сүзле кешегә әйләнгән иде. Хәзер кара, яраланган булса да, күзләренә очкын кабынган. Берничә йортның подвалында качып ятучыларны чыгардылар. Барысында да эчә торган су, капкалап алырга ризык өләштеләр. Канистрлар белән юнырга яраклы су алып килгәннәр иде. Битләрен, аяк-кулларын юып киненгән кешеләргә карап, Надир гаиләсен күз алдына китерде. Аныкылар бассейнда коенып, джакузида юынып, рәхәт чигәләр. Ә монда балалар бер йотым эчәр судан да мәхрүм. Айдан бирле юыну күрмичә, еллар буе тынычлыкның ни икәнен белмичә. Бераз хәл алган кешеләр рус солдатларын кочаклап, йылы-йылы рәхмәт сүзләр әйттеләр. Безне сезнең белән күпме куркыттылар. Ә сез коткаручылар икәнсез. Аллаһ сезгә, өйләрегезгә исән килеш кайтуны насыйп итсен, диештеләр. Надирның вакыты аз иде. Егетләре халыкны автобуска утыртканда Андрей белән бер-ике сүз алышырга өлгерде. Андрей үзе өчен барысын да хәл итеп куйган булып чыкты. Сезгә берни әйтми китеп баруым өчен гафу үтенәм. Барыбер яши алмыйм, ут эченә керәм, илгә файдам булыр, дидем дә, киттем дә бардым. Юлда үзем шикелле 2 кешене очраттым. Аннан соң бер майор белән очраштык. Безгә ул ярдәм итте. Сугышка кердек. Бер авылны азат иткән саен яшисем килә башлады. Күпме кешенең йылы-йылы үз йортларына кайтуларын күрдем. Йортлары ярым җимерелгән, якыннары як-ягына таралган кешеләр үз йортларына кире кайттылар. Моның өчен гомеремне бирүдә кызганыч түгел. Монда килүемә шат идем. Ә бер көнне аермачык берни хәтерләмим. Нидер шартлаганын ишеттем. Отрядтагы егетләрдән ничек аерылып калдым хәтерләмим. Шунда ятып та калган булыр идем. Минем гомерем кирәк икән әле. Менә Марина табып, үз җилкәсенә салып алып кайткан, үлемнән коткарган. Күреп торасың, хәлем бик яхшылардан түгел. Таяксыз ярты адымда атлый алмыйм. Марина каршында бурычлы мин хәзер. Күршеләренең 2 баласы калган аңа. 3 баланы тәрбияләргә булышырмын. Марина да каршы түгел, шатланып риза булды. Тиешле урынга мине табуың хакында җиткерерсең. Яраларым төзәлүгә сафка басачакмын, диде ул. Бер кырыйда аларны күзәтеп торган хатын-кызга ымлап. Андрей берни әйтмәсә дә, Надир аларның бер-берсенә өздереп карауларыннан барысын да аңлады. Алай икән.
Андрей тормышка кире кайткан дип сөйінді. Андрей, көктәге зат сине ярата икән. Ул сиңа Маринаңны кире кайтарган. Аңлыйсыңмы? Мөгъҗиза бит бу. Менә хәзер икебезне очраштырды. Ничек шат мин бүген. Һәр адымыңны хуплыйм. Мөмкинлек чыгуга мин синең янга килергә тырышырмын. Әллә нинди планнар корып булмый хәзер. Исән вакытта хәбәрләшеп торырбыз. Әгәр миннән хәбәр булмаса, дөнья хәлен белеп булмый. Ну син минем ни әйтергә теләгәнемне аңладың инде. Надир тагын нидер әйтәсе иде, әйтмәде. Бер-берсенә сыйнып басып торган парга карап, кулын булгады да, үзен көтеп торучылар янына йөгерде. Нигәдер туктады, кире борылып килде. Ирләрчә ныклык белән Андрейның кулын кысты. Андрей Надирның колагына: "Үзеңне сакла. Аяк астыңа карап йөр. Бар җирдә миналар куелган. Онытма", дип пышылдады. Ул һаман да Надирны аталарча кайгырта, сакларга тырыша иде. Әле дә йөрәге сулкылдап торды. Әйтерсең дә Надирны соңгы тапкыр күрә. Үзгәргән Надир, бик нык үзгәргән. Җилкәләре ныгыган, карашлары өтеп ала. Чын ир булган. Ират яудан ныгый шул. Тыныч тормышның көндәлек вак-төягә ирләрне ваклый. Әле кайчан гына тормыш авырлыгыннан бөгелеп төшкән, югалырга торган кеше чын батырга әйләнгән. Андрей Надир киткән якка күз салды. Машина күздән юалган, ул киткән юлдан күтәрелгән тузан да тынычланып җиргә яткан. Без аның белән очрашабыз әле. Елама, һич шиксез очрашабыз, дип юатты Андрей үзенең култык астында сеңеп беткән Маринаны. Иртәнге кояш та уянган, җәһәт кенә күтәрелеп, бар җылысын яңа кавышкан парга биргә теләгәндәй, ашыга-ашыга нурын җиргә сибә. Җиһанга яңа көн туып килә иде. Нинди булыр ул яңа көн? Нинди хәбәрләр алып килер? Tamam.